Республикабызның мәктәпләре исеменнән, андагы укытучылар, тәрбиячеләр, балалар исеменнән, ата-аналар исеменнән шушы бәйрәм безгә оештырган бәйрәмебез өчен рәхмәт әйтәсе килә. Бу чынлап та зур бәйрәм булды безнең өчен. Менә без Әлмәт районына Иске Михайловка мәктәбеннән килдек. Бу рус мәктәбе. Рус мәктәбендә үзегез беләсез инде, анда игътибар рус теленә бирелә, татар теленә юк. Менә шушындай шигырь бәйрәмендә катнаштым. Татар теле дәресләренә балаларның үзләренең мөнәсәбәтләре үзгәрә. Иптәшләре дә шундай ярышта катнашкач инде. Алар инде көн саен безнең Азатның хәлләре ничек, ана башка балаларны, бөтен балаларны карап чыгалар. Алар һәрбер бала көн саен күпме баланың шигырен тыңлый. Тукай шигырен дә тыңлый, Муса Җәлилне дә тыңлый, башка шигырьләрен дә, аны да татар шигырьләре белән ныграк таныша дигән сүз инде. Монысы беренче булды. Икенчедән, анда инде тавыш бирү тәртибендә бар инде. Тавыш бирү тәртибе вакытында шулай ук. Сыйныфташлары белән бергәләп тә язасылары килә. Һәрберсенең үзенең исемен язасы килә. Безнең инде авыл мәктәпләрендә, авыл җирләрендә бөтен кешеләрдә интернет юк. Шулай булгач, бөтен кешеләрдә интернет юк бит инде. Шуңа күрә мәктәптә без инде бер компьютер аша тавыш бирергә мәҗбүр булдык. Анда исемнәр язып, 2нче класстан, 4нче класстан, чөнки балаларның һәрберсенең үзләренең теләкләрен күрсәтәселәре килә. Монысы бер булды, ул балаларны берләштерде. Алар өйгә кайткач та шул темада сөйләшәләр, әти-әниләрен дә шуңа игътибар иттерәләр, син дә сөйлә, әни син дә сөйлә, апага да шалтыраталар, абыйга да шалтыраталар, хәтта Башкириядән да кушылдылар, Актаныштан да кушылдылар, әллә кайлардан кушылдылар. Шулай кереп. Тагын бер шул хәтле ошады. Безнең инде башка конкурсларда катнашкан бар иде башка балалар белән. Менә тавыш бирү проекты булды. Шул әйткән сүз безнең тавыш бирү белән генә балаларны сөйләп алу реаль булмый иде. Чөнки бар миллионлаган Казан, анда 100 кешедән торган авыл мәктәбе. Безгә бик нык ошады сезнең балаларның сәләтләренә карап сайлап алуыгыз. Чынлап та, менә Чистайдан анда бер егет сөйләде. Хәзер син аны карап, сине сөйләгән егет бар әле, бик матур сөйләгән балалар. Аларның тавышлары әз. Комментарийлары әз. Димәк, алар мөмкинлекләр шулай барырга мөмкин бит инде. Менә шуның өчен зур рәхмәт сезгә. Талантланы сайлап алып, сатып алып та булмый. Аны ясап та булмый. Ул ничек бар, шулай бар бит инде ул талант. Бик зур рәхмәт менә шуның өчен. Шул кадәр ошады.